Эфирден алықлар вақты студияда Алсынуриева исәнмісіз. Бүгінгі шарылышның төп темалары. Ағаш кесуге 5 миллион сом. Қолабызда аварий халіндегі ағашларны белгілейлер. Ағашлар, конечно, уже әлі қошан отыртылған. Бұлай екінші ағашлар керек. Тонылған білгішлер білен оралашу файдалы мастер-класслар. Яңа шәһәр китапханасында Жеге китап фестивалі узды. Bütün kitaplar матур, қарап, әрбірсі өзі үшін бірәрненде китап таба ала. Ауылның 295 ел оңайынан Ғабдырахман спорт комплексында бүлеклеу тантанасы узды. Біз өскенде шындай спорт залдар болса, біз енді спорт мастер болар ек бәдем. 3 августтан шәһәр буйлап аварий хәлендәге зур ағашларны ашыклау буенча махсус комиссия тикшерүләр уздыра. Бу экология һәм төзекләндерү департаменты хезмәткәрләренең еллык планы. Аварий хәлендәге ағашларны ашыклауда шәһәр халкы да ярдәм итә ала ди белгечләр. Аларга бары тик үз вакытында идарәче компанияга мөрәҗәгать итү мөһим. Теманы Алсу Әхмәтҗанова дәвам итә. Ағашлар яшәү процессында көчсезләнә, бозыла, авырый. Корткышлар белән зарлана, нәтиҗәдә аның тамыры, кәүсәсе чирый, кабыгы кибә. Мондый хәлдә алар биналарга, коммуникацияләргә генә түгел, кеше сәламәтлегенә дә куркыныч йогынты ясарга мөмкин икәнлеге көн кебек ачык. Моның өчен көчле җил яки кар катламы төшүе дә җитә. С бюджета города Альметьевска выделено 4 миллиона 800 тысяч рублей. Әлмәт шәһәре бюджетыннан әлеге төр эшләре башкару өчен 4 миллион 800 мең сум акча бүленгән. Бүгенге көндә без катнашма төзибез, ягъни бөтен әйләнешне төгәлләгәч, барлык агачларны да исәпкә алабыз, сату алулар үткәреләчәк. Сентябрьдән бу эшләр башланыр дип уйлыйм. Для определения подрядчика, но я так думаю, что уже в сентябре эти работы начнутся. Авария хәлендәге агачларны ачыклау максатыннан шәһәр буенча комиссияның әле эше тәмамланмаган. Шулай да бүгенгә шәһәр буенча 80 агач тулысынча киселергә тиеш, 38-е өлешчә киселүгә юнәлгән ди экология һәм төзекләндерү департаменты җитәкчесе. Әмма бу сан әлегә түгел, ул артырга мөмкин дип билгеләп үтте Марат Юлдашев. Чөнки халык үзе дә һәр көнне диярлек куркыныч агачлар барлыгын җиткереп тора. Димәк, әлмәтлеләр бу низак белән яши. Каскад прудының моторлығы бек яхшы, бек шибер, но ағашлар, конечно, уже әлі қошан отыртылған. Бұлай екінші ағашлар керек. Зор шәһәрләрдә менә бүтәндәй шешек ата торган ағашлар утыра. Бездә дә шулар булса, ише дә моторрак булыр. Сораштыру вакытында халык тирәк мамыгыннан зыян күрүен дә әйтте. Бигрәк тә аллергия белән җәфаланучылар өчен бу әлегә шешелмәгән мәсьәлә булып тора. Алсу Әхмәтҗанова, Александр Исаков, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Башка темаларга. Ознакайда сәүдә хезмәткәрләре көненә багышланган тантаналы чара узды. Гаилә елы кысаларында үткәрелгән бәйрәмдә район җитәкчелеге, хезмәт коллективы, аларның гаиләләре, балалары катнашты. Анда безнең төшерү төркемендә булып кайтты. Бу хакта тулырак алдагы видеоязмада. Аларның хезмәте һәр кешенең көндәлек тормышында мөһим роль уйный. Районда узган күп чаралар нәкъ менә сәүдә хезмәткәрләре ярдәме белән үтә. Район башлыгы Марсель Шайдуллин һөнәри бәйрәм белән котлап, күп еллар нәтиҗәле хезмәт куючыларга, иң яшь һәм иң өлкән хезмәткәрләргә бүләкләр тапшырды. Алар инде ел дәврендә бик матур итеп эшләп киләләр. Бик күп бәйрәмнәр, бик күп чаралар бергә матур итеп үткәрәбез. Бүген коллективта 28 кеше хезмәт куя. Алар арасында пешекчеләр, кулинарлар, официантлар, савыт-саба юучылар бер гаилә булып килешеп эшлиләр. Тәслимә Фәрхетдинова әлеге системада инде 44 ел. Бик тату безнең коллектив, кызларыбызның эшләре. В общем, безнең эшебез бик авыр, но минем кул астымда эшли торган кызлар бик эшчәннәр. Мәктәп туклану комбинаты бүген зур үзгәрешләр кичерә, ассортимент арта, биналар төзекләндерелә. Хезмәткәрләребезне шушы сәүдә хезмәткәрләре көне белән ветераннарыбызга бик зур рәхмәт. Безнең коллектив кайда шуны кем эшләгән, кем эшләп чыккан, һәммәсенә дә алдагы тормышларына исән саулык булсын, тынычлыклар, бәхетләр, җан тынычлыгы. Бәйрәм Сабантуй форматында узды. Хезмәткәрләр хәрәкәтле уеннарда катнашып күңел ачты. Бәйрәм чарасы кояшлы, ачык һавада уза. Бүгенге көндә балаларга да татлы, тәмле ризыклар бушлай таратыла.
Шара мәдәният йорты артистларының күңелле чыгышлары белән үрелеп барды. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Татнефть компаниясы һәм Казанның Смена заманча мәдәният үзәге булдырган Яңа шәһәр китапханәсендә узган беренче вакыйга 2 көнлек Смена җәйге китап фестивале булды. Биредә төрле өлкәләрдә үз эшләренең осталары булган ил күләм танылган белгечләр чыгыш ясады. Китап фестивале 2нче генә ел үтүенә карамастан, әлмәтләр тарафыннан инде яратылып өлгергән. Төрле жанрлар монда балаларга да, татарча да, русча да бик яхшы. Смена китап фестивале Әлмәттә 3 һәм 4 августта узды. Ярминкәдә әдәбият сөючеләр китаплар сатып ала һәм нәшрият вәкилләре белән киңәшләшә алды. Булай бөтен китаплар матур, карап һәрберсе үзе өчен берәр нинди китап таба ала. Бүгенге көндә китаплар барыбер бик андый зур популярность белән кулланмый. Вот бөтенесе интернетта и ғөрф-гадәтләргә кайтару турында бик әйбәт фестиваль. Җәйге китап фестивалендә балалар өчен мәйданчыклар да бар иде. Балалар трафарет басуны үзләштерде, хайваннарны һәм кешеләрне абстракт геометрик формалардан җыйды һәм үзләренең бош киемнәрен ясады. Мы очень маленький магазин, книги у нас разные, но на фестивале Смены мы обычно привозим преимущественно графическую литературу, комиксы, графические романы, книжки с большим количеством красивых картинок. Да, вот, и потому что, в этом отношении мы как бы здесь уникальные. Фестиваль Коракуз скверында һәм Әлмәт иҗтимагый үзәгендә үтте. Быелгы җәйге китап фестиваленең төп темасы storytelling, ягъни иллюстрацияләр форматындагы хикәяләү иде. Калабыз халкын һәм кунакларын лекцияләр, дискуссияләр, авторлар белән очрашулар, балалар лабораторияләре, гаилә программасы, шәһәр экскурсияләре, мәгариф воркшоплары, махсус шәһәр проектлары сөендерде. Узган елларның якты тәмамлануы шәһәр пляжында үткән джаз фестивале булды. Дмитрий Маликов һәм мод хитларын, Сергей Жилин һәм фонограф джаз бенд башкаруында джаз тыңлау мөмкинлеге күрше регионнарда яшәүчеләрне дә калабызга җыйды. Быелгы Коракуз фестивале шәһәр пляжында узган джаз фестивале белән тәмамланды. Бирегә һәркем үзенең кумирын күрергә һәм тыңларга килде. Берәүләрне төрек җырчысы Эйлүл Эргүл һәм аның квинтеты тон калдырды. Кемдер Дмитрий Маликов һәм мод хитларын җырларга теләде. Сергей Жилин һәм фонограф джаз бенд башкаруында джаз тыңларга килүчеләр дә бихисап иде. Пляжга килгән һәркемне Татнефть компаниясенең ел сайын уздырыла торган Коракуз исемле бәйрәме өчен рәхмәт сүзләре берләштерде. Итәргә килдек. Әзрәк матурлыкны күрергә, шәһәр бик матур, безгә бик ошый. И выходные, ял көннәрен гаилә белән монда үткәрергә килдек. Пианист, композитор, аранжировщик һәм дирижер Россиянең халык артисты Сергей Жилин һәм аның фонограф джаз бенды беркемне дә битараф калдырмагандыр. Дмитрий Маликов исә тамашачыларны автор инструменталь композицияләре белән таныштырды һәм яраткан хитларын башкарды. Дмитрий Маликов сүзләренчә, Әлмәткә ул үз өенә кайткандай килә. Безнең шәһәр турында җыр ясагыз, нинди булыр иде дигән соравыбызга, ул бик матур, киң яңгырашлы, зур мелодияле булыр иде, дип җавап бирде. Я знаю, что меня здесь любят, ждут и Минем монда яратуларын, көтүләрен беләм. Шәһәр зур булмаса да бик кунакчыл, биредә мәдәни һәм социаль тормыш кайный. Бөтен илебез искәрмәләрсез нәкъ менә шундый булуын теләр идем. Мне бы очень хотелось, чтобы вот вся, без исключения, Россия была именно такой.
Концертны мод тәхәллүсе астында танылган Матвей Мельников популяр җырлар авторы һәм һәр төрле абруйлы музыкаль премияләр иясе тәмамлады. Артист һәм аның командасы төрле жанрларда композицияләр һәм дәртле биюләр белән чын тамаша күрсәтте. Шулай 3 ял көннәрендә рәттән узган Каракүз фестивале үзенең ахырына җитте. Лина Хасаншин, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт компаниясе. Габдрахман авылының 295 еллыгын бәйрәм итү кысаларында аның спорт тарихында актив эз калдыручыларны да онытмадылар. Соңгы елларда Габдрахманлылар һәм тирәяк авыллары халкы яратып йөри торган спорт комплексында аларны бүләкләү тантанасы узды. Сүз Рәдифә Нугмановга. Габдрахман авылындагы спорт комплексы ишекләрен 2019 елда ача. Биредәге заманча мөмкинлекләрнең барысы да халык өчен дип эшләнгән. 25 метрлык йөзү бассейны, универсаль спорт тренажерлар залы, биредә йөзү, өстәл теннисы, пауэрлифтинг, йога, үсеш гимнастикасы түгәрәкләре эшләп килә. Спорт комплексы базасында мәктәп балалар өчен дә дәресләр уздыралар. Өлкәннәргә дә кызыклы шөгыльләр шактый. Балалар һәм пенсия яшендәгеләр өчен дәресләр бушлай. Әлеге мөмкинлектән Габдрахман пенсионерлары рәхәтләнеп файдалана. Авылның ветераннар советы рәисе Җәмилә Мөхәммәдганиева сүзләренчә, атнасына 2 тапкыр даими йөрүчеләр саны 10-дән артык. Авылдагы шушы матурлыклар, бөтен тудырылган уңайлыклар каршында без җавапсыз кала алмыйбыз. Иң беренче актив пенсионерлар группасы. Менә иң яраткан урыннары инде аларның спорт комплекс. 10-12 кеше безнең даими йөрүчеләр хәрәкәт төркемен тәшкил итәләр. Һәм һәр төрле чараларда үзебезнең җирлектә генә түгел, район җирлегенә дә чыгарга өлгерәбез. Моннан тыш безнең бер төркем актив пенсионерларыбыз культура йортында бик иҗат эшендә актив катнашалар. Актив авылдашларны Габдрахман авылының 295 еллыгы уңайыннан махсус спорт залында җыеп бүләкләргә булганнар. Авыл җирлеге башлыгы Ринат Мифтахов аларга рәхмәт җиткереп истәлек бүләкләре тапшырды. Бу мөмкинлекләр кадәр гилднак. Без үскәндә булай түгел. Мин инде уйлап куям, без үскәндә шундый спорт заллар булса, без инде спорт мастер буларык. Шундый мөмкинлекләр юк. Мин үзем укыганда Зия Галиевка рәхмәт мәрхүм булды, ул безнең физкультураны укытты. Мин ярышларда йөрдем, яңа шудым инде, волейбол, анда футбол тибәдерик, хоккей уйныйдырык без. Гел рәхәтләнеп йөридерик. Менә монда хәзер пенсияга чыккач инде 2нче яшькә кайткан кебек булды. Туплар берәбер юк. Хәзер менә бөтен условия бар. Яшьләргә занимация итәргә генә кирәк. Рәхмәт инде Фаразеевичка. Шәфәгатовага, что шундый безгә условиялар ясагыга, балаларга бик яхшы инде менә бу йөрсеннәр генә иде барысы да действительно, потому что күбесе бит компьютерда утырырга яраталар, һәр барысы да инде менә әле бездә кызыктырып нитәләр, чакыралар менә занимация итәргә. То плаваниега, то нигә футболга йөрмәдем инде, нигә Ледовый дворецта 50 ел басканым юк иде, и то получился. Әлмәт районы ветераннар советы рәисе урынбасары Клара ханым Минхаҗева да Әлмәттә узган чараларда актив катнашкан хезмәт ветераннарына рәхмәт белдерде. Ул Габдрахман пенсионерларының активлыгын аерата ассызыклады. Габдрахман авылының 295 еллыгын һәм физкультурачылар көнен яшь хоккейчылар да бәйрәм итте. Биредәге Боз сараенда 2011 елга хоккейчылар арасында турнир узды. Габдрахман авылының 295 еллыгы уңайыннан әлеге Боз сараенда бүген Габдрахман шулай Лениногорск һәм Баулы шәһәрләреннән 3 команда очраша. Монда ярышлар үз чиратында авыл җирлегендә дә спортка гашыйклык егет һәм кызларның үсүенә сәбәпче ди оештыручылар. Бозда 12-13 яшьлек үсмерләр, күпләре шул яшьләренә саллы тәҗрибә белән килгән. Кайсылар инде 6-7 ел хоккей уйный. Шулай булгач уенга да бәя бирергә сәләтлеләр. Мне игра нравится. Хорошо играем. Пасы, броски есть, но реализации нет.
Мы играем нормально, только надо немного прибавить, мы их выиграем. Играем вот именно с этой командой. Bu komanda bilan 2 yil 3-chi sezon o'ynaymiz. Respublika birinchiligida qatnashamiz. O'yin bilan qanoat, tabloda ko'rinib tura. Bu shodlandira. Чемпионате первенства. И, в принципе, игрой довольны. На сегодняшний день команда после сборов вот сейчас показывает хорошую игру. Можно посмотреть на табло, счет 3-2, то, что не может не радовать. Шулай да o'yin natijalari bo'yicha Botirlar Neftenik komandasini ottira, birinchi o'rinni esa Kama Tatariston Respublikasining Kungayakun Shigish Jilma komandasi oladi. Turnirning eng yaxshi qo'pqachisi bo'lgan Kamadan Vera Bragina oldi. Eng yaxshi soqchi Neftenik komandasidan Artur Smirnov, eng yaxshi hujumchi etib Botir komandasidan Artyom Morozov tanildi. Latifa Nig'manova, Ramil Bazardilov, Yangiliklar vaqti, Luch Almat telekompaniyasi. Hürmetli tomoshachilarimiz, Yangiliklar chiqarilishinin to'g'ri translyatsiyasini siz Vkontakte sotsial shelterine kirib, Luch Almat turkumida saat kechki 7da ko'ra olasiz. Bizning eng qiziqli syujetlarimizda rasmiy akkauntlarimizda o'rnashtiriladi. Bugungi chiqarilishda shular edi. Men Alsunuriyeva ham montaj operatori Dinara Sitinskaya sizning bilan sog'lashamiz. Eson-omon bo'lasiz.